Тапшырының алдагы кутлау сәламен біз Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Едиханова Әлфия Хамзевна каршылый. Матур юбилей тантанасы белән ихластан аны Алтынбаевлар гаиләсе, кодасы Газинур Нуралиевич, кодагысы Әлфия Кәримовна, уллары Наил, киленнәре Альбина, оныклары Милана, уллары Реналь котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 2016 ел балалар ярдәме белән без үзебезгә бик акыллы гаилә булган кодалар белән танышып, яңа туганнарга тап булдык шикелле. Әйе, кодалар туганнар булдылар, һәм без моңа бик шатбыз. Ачык күңелле кодагыебыз, кодабыз белән бик матур яшәп киләләр. Шөкер Аллага, тормышлары тулы, мөнәсәбәтләре күпләргә үрнәккә куеп сокланырлык. Кодагый ул үз гомерендә җитәрлек авырлыгында, моңсу мизгелләрендә күргән кеше. Сабыр булып, бар авырлыкларны да җиңгәнгәдер Хак Тәгалә аңа бүгенге тормышын матурлап бәхет язды. Үз бәхетен ул лаеклы килеш саклап яши. Иске Кулатка 2 номерлы урта мәктәбенең җаваплы сәркәтибе булып намуслы килеш хезмәт итә. Хезмәттәшләре дә аны җаваплы, гадел, тырыш һәм җитди булганы өчен хөрмәтләп яраталар. Өендә дә ул бик уңган хуҗабикә. Гөл чәчкәгә күмелгән ояларында кодабыз Наил Әнвәрович белән әле бик озак еллар татулыкта, бердәмлектә гомер итсеннәр иде. Кодагыебыз 45 яшь, ул күпләрне сокландырып торган матур гомер мәле. Ихластан сине шушы юбилеең белән котлап, бетмәс-төкәнмәс саулык, исәнлек, капчык-капчык сөенеч һәм шатлыклар, таулар кадәр уңышлар телибез. Эшеңдә өстенлек булсын, кайнар йөрәгең, ягымлы йөзеңне нурландырып, ачык күңелеңне матурлап, озак кына типсен әле. Алда да шушылай арабызга кеше сүзе кертмичә, тату гына яшиек. Бала уныкларыбызның бәхетенә куанып торыйк. 45 тулды кодагый, җитештең җиләк булып. Ихластан сине котлыйбыз тик сөенечкә тулып. Кайчан килмә, табын кырып, каршылыйсың елмаеп. Гомердә дә яши күрмә кадерлебез моңаеп. Яратсын тормыш иптәшең, балалар хөрмәт итсен, 100 яшьләреңә җитәргә көч һәм дәртләрең җитсен. Юбилейлар бер-берсен тик алмаштырып торсын, дәртле типкән йөрәккәең алга ниятләр кырсын. Без ешрак аралашып, тату яшәп килиек, кодагыебыз, бәйрәмеңә матур җырлар бириек. Хөрмәтле Әлфия Хамзевна, кодагыларыгызның юллаган бар теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Güller gülle, jillerde dertli bugün, var dünyada beyrem günü, senin bir tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе дәрт күзетәсін, сенің har bir туар күнің, сипсін бәхет күртәсін. Уйын күлкі үзілмәсін, сыйлы табынарыңда, шәй ұрталарығына бит, өмірің календарында. Туğan günün, көңіліңе дәрт үзетәсін, сенің har bir туар күнің, сипсін бәхет күртәсін. Туğan günün, көңіліңе дәрт үзетәсін, сенің har bir туар күнің, сипсін бәхет күртәсін.
tuğan günün Köngülüňe dert düzütäsin Seniň har bir tuğar günün Sipsin bäxit gülütäsin Tuğan günün Köngülüňe dert düzütäsin Seniň har bir tuğar günün Sipsin bäxit gülütäsin Tuğan günün Köngülüňe dert düzütäsin Seniň har bir tuğar günün Sipsin bäxit gülütäsin Tuğan günün Köngülüňe dert düzütäsin Seniň har bir tuğar günün Sipsin bäxit gülütäsin Tuğan günün Köngülüňe dert düzütäsin Seniň har bir tuğar günün Sipsin bäxit gülütäsin Seniň har bir tuğar günün Sipsin bäxit gülütäsin Sipsin bäxit